исәнмесез? Юаннар көзге сәхифәсендә татар матбугатына күз салабыз. Татарлар газетінің яңа саны чыкты. Бу газет элек халкым минем дип атала иде һәм бөтен дөнья татар конгрессының бу газета әлбәттә татарлар турында. Бу 3нче сан яңа исем белән чыкканда анда Казан егетләре турында материал бар. Һәм анда татарның су башында дигән мәкаләдә Алтайдагы үткән конференция турында сүз бара. Һәвәскәр кешеләрне берләштерү турында җитди сөйләшү булды татар конгрессында. Ул турында язма бар. Һәм Татарстан Республикасының 100 еллыгына багышлап чыгарылган Рауф Сабиров турында язма. Рауф Сабиров 21нче елда узган гасырның Татарстанның үзәк башкарма комитеты рәисе булган, 27 яшында сөйләнгән. Бу эшкә берничә елдан, дөресрәге 23нче елда Солтан Галиевны яклап чыккан, 24нче елда аны ул эшеннән алганнар, 29нчы елда төрмәгә утыртканнар һәм тагы 2 елдан чыгарып торганнар аклап, ләкин 30нчы елда атканнар. Менә нинди юллар аша үтә Татарстанның җитәкчелеге элекке заманнарда бигрәк тә үз милләтен, үз республикасын яклаган өчен. Шулай ук монда проблемалы мәкаләләрдән мәчетләр булган җирдә толерантлык бар дигән тезис әйтелә. Әйе, миллилек белән динилекне саклау кыен. Әйбер, аны икесендә сакларга да кирәк һәм бер-берсенә ярдәм итә торган яшәү рәвеше булырга тиеш. Шул турыда җитди мәкалә бар. Һәм башка шундый мәкаләләр бар. Бу татарлар газетын табарга тырышыгыз. Аның кайбер язмалары без Татар конгрессының интернет сәхифәсендә күрә аласыз. Шәһри Казан. Без бу саннардагы кайбер иң төп мәкаләләргә генә күз салыйк. Шәһри Казанның бу санында игътибар итәргә туры килде. Көтүдән һәлакәткә бер адым дигән язмага Фәнис Мөтәгуллинның 1%-ка халык кимәгән шушы арада гына, шушы 4 айда гына бит бу. 149 мең кешегә кимәгән Россиядә. Татарлар күпмегә кимәгән. Татарстанда хәлләр ничек? Онда да тенденция бар. Ягъни тик кенә торсак, шара күрмәгәндә безнең үзебезнең милләтебездә, халкыбызда кимергә, юкка чыгарга да мөмкин. Шуңа күрә бу замананың алай кирегә таба тәгәрәве дөрес булмас иде. Бу безне борчый торган факт, һәм бу турыда Шәһри Казан газетасы яза. Шул газетта Радик Сабиров анда битендә редактор, ул спорт журналисты буларак танылган кеше. Шушы санда бөтен татар малайы көрәшергә тиеш дигән язма бар 7нче биттә. Һәр татар малайы чынында татарча көрәшеп, җиңергә өйрәнсә, үзенең мускулларын, гәүдәсен һәм хылкын өйрәтсә шәп булыр иде дә бит. Бу үзе бер фантастик, матур хыял һәм чынында кирәк максат. Һәр татар малайы көрәшергә тиеш дигән шундый бик кызыклы баш исем куйган Шәһри Казан. Ватаным Татарстандагы бердән-бер язмага мин игътибар итәр идем. Соңгы тапкыр музейга качан бардыгыз дигән сорау биргәннәр, галимнәр һәм театрга яки музейга бер тапкырда бармаган кешеләрнең саны 55% тәшкил итә икән. Әле мин сорамыйм, татар музейына, татар театрына дип, гомумән менә күпчелек халык базарга бара, тагы кайдарга бара, туган көнгә бара, ниндидер мәҗлесләрдә катнаша, ял итәргә дә бара бәлкин, ләкин театрга, сәнгатькә һәм музейга бармый. Бу турыда сорауга җавап бирәләр Дилбәр Фәйез, Ильяс Баһауов, Лүтия Мусина җырчы, Булат Гарифуллин инженер, Зөлфия Валиева күп балалы әни һәм Эльмира Лотфуллина Арчадагы кибетче. Сез ничек җавап бирә идегез? Шул ук санда балык турында бар. Соңгы вакытта су кимеп, балык улдыклары юкка чыкты. Су күтәрелер, ләкин балык кайтармый дип дигән мәкалә бар монда. Зур балык әлбәттә газет битенә төшкән, тормышта булырмы ул балык, юкмы? Һәм шушы мәкаләнең дәвамы 5нче биттә. Шуртан балыгы су күтәрелер, балыклар бетмәсме? Гомумән, Иделдә балык бетсә, яки 2 тапкыр кимесә, хәзер инде ул миллиардларча акча белән санала шушы югалтулар. Менә нинди тетрәндек хәлләр бар. Дәвам итсәк, безнең газет. Безнең газетта бал кырты турында. Сер түгел, бөтен Россиядә хәзер бал кыртлары үлә быел. Ниндидер гербицидлар аркасында көндез кичкене түгел, көндез агулау аркасында шәшкәләрне барып чыга. Әгәр дә инде ул бал кыртлары да юкка чыга башласа, һәм шулай ук триллионнарча зыян да килсә, дарулар кимесә, бу хәл кая барадыр. Матбугатның бурычы шундый проблемаларны искә төшерү. Татарларның саны кимү турында да бу язмада, менә беренче биттә генә безнең күз салгыз бу рәсемнәргә һәм баш исемнәргә.
аңнарсыз. Үз мәшгульлек турында да язма бар, ягъни матбугатта сискәндерә торган материаллар һәм фактлар бар. Балык та, бал корты да, халык та, милләт тә корый башласа, кая барып чыгабыз. Мәдәни җомга газетында сискәндерә торган яки кызыксындыра торган мәкаләләр бар. Тукай районында нинди кызыклы шәхесләр, кызыклы гаиләләр, авыллар булган, анда татар хатын-кызларының акалфак оешмасының зур җыелышы булды. Шул турыда язма шәхесләргә бай милләт дип атала. Һәм проблемалардан минем такташ дигән опера чыккан иде. Бу турыда без сөйләдек. Шуның либреттосында такташны шушы бер спектакльнең ахырында ике төрле үтерү, үзен-үзе поезд астына алып төшеп китү дип күрсәтүдә бу әлбәттә иҗади фантазия эшләре һәм карт такташның яшь такташның таяк белән бәреп үтерү турында да күрсәтелгән иде опера. Шушы теманы, шушы сюжетны атаклы тәнкыйтьче дип әйтик инде. Хәзер соңгы вакытта бик еш чыгыш ясый торган Миреша Хабетдинова язган мәкалә. Бу фикер һәм бу мәкаләнең икенче өлеше мәдәни җомганың киләсе санында булачак. Сөембикә журналының мусташлыгында Алсу Набиеваның рәсеме бар. Ул Казан кооператив институтының җитәкчесе һәм зур милли эшләрне оештыра. Бу журналда никах килешү турында язма бар. Ягъни никах укыту гына түгел, һәм туй үткәрү генә түгел, ЗАГСка бару гына түгел, анда килешү төзү. Ничек төзебез, ничек бүлешәбез, ничек тормыш көтәбез дигән. Беренче мәхәббәткә ата-аналар ничек карый турында, шул турыда язмалар бар. Ләкин иң мөһиме, минемчә, бу журналның яңа редакторы бар. Шулай дип аңлыйм, чөнки баш мөхәррир сүзе белән чыгыш ясый Лариса Маликова. Ул монда бу журналда 25 ел эшли икән, һәм шушы Мөләем ханым үзенең вагазын сөйли шушы журнал турында. Журналның бу ичендәге язмаларының баш исемнәренә карасагыз, шулай ук игътибар итәргә лаеклы. Хатын-кыз галәме, Яһуд Ашшолт, Акыш кебек ак пароход дигән язмада Разия Тимерханова турында, җырчы турында сөйләнә. Ул сиритеп кенә әйтәм, Җәлил театрының җитәкчесе Рафаэль Сабировның әнисе булып тора. Шулай ук бездә шулай савалар, тәрәзәдә яна кояш, менә шундый кызыклы язмалар бар. Шулай итеп Сөембикә журналы яңа баш мөхәррире белән эшли. Ә менә Идел журналы, карагыз әле, тышлыгында нәрсә күрсәтелгән? 30 дигән сан бар. Идел чыга башлауга июль айында 30 ел тулды. Бу эшне без бергәләп яшьләр белән башкардык. Һәм әле дә бу журнал чыгып килә. Бу журналның июль санында менә шушы рәсемдә борынгы иң беренче 30 ел эшләй башлаган команда төшерелгән. Бу безнең команда һәм бу команда һәр вакыт юбилейларда үзенең чыгышларын күрсәтә. Нәбира Гыймаддинова элекке баш мөхәррирләрнең берсе интервью биргән һәм чыгыш ясый. Журналга кызык кына сораулар һәм кызык кына җаваплар әйтелә. Ләкин бу журналны тулысынча сезгә укып, аңлатып торасы килми, чөнки хәзергә әле юбилей фәлән үткәрелгән юк, чөнки журналның яңа баш мөхәррире юк. Ә Идел журналының элекке баш мөхәррире Радик Сабиров хәзер шәһри Казанда эшли, ләкин ул әле бу журналда да китмәгән. Көтәбез Идел журналының укучылар кайчан яңа баш мөхәррир булыр, үзенең нинди сүзен әйтер һәм ничек без бәйрәм итәрбез. Һәр хәлдә өметләник. Идел һәр вакыт нинди генә шундый үзгәрешләр булса да Каспий диңгезенә таба агыр һәм шушы диңгезгә куяр. Ак диңгезгә түгел. Бал кортлары исән калыр, балыклар Иделдә исән калыр һәм халыклар да исән калыр дип өмет итәбез. Һәр хәлдә без үзебездән кулдан килгәнне тормышның шулай дөрес агуына сәбәп булачакбыз. Хәзергә сау булыгыз.